Төркия һәм Татарстан арасы дуслык һәм кардәшлек озын бер дәверне тәшкил итә. Тел. Тел мәсьәләсе. Татар теле белән төрек теле якын булуы белән генә түгел, үзгәрешләр, яшәгән дәверләр белән охшаш. Сәнгать, мәдәният, тарих. 1920 елда ТАССР үз тарихын яза башлады. Татарстан-Төркия мөнәсәбәтләре һәрвакыт дуслык һәм кардәшлек юлыннан үсеп барды. Татарстанның бүгенге тормышында, үсешендә Төркия һәм төрек кардәш милләте зур өлешен кертә. 20 гасырның башында Төркиянең кирәкле мизгелендә татар галимнәре, җәмгыять эшлеклеләре, сәясәт һәм тарих белгечләре үз өлешен керткән иделәр. Йосыф Акчура тырышлыгы белән төрки халыкларның төрки халык төшенчәсе билгеләнде, Төркиядә тарих оешмасы барлыкка килде. Россия Дәүләт Думасы депутаты Садри Максуди үз тырышлыгы белән төрки халыкларының дәүләтчеллек феномены турында гыйльми тикшеренү эшләрен алып барды, үз тәҗрибәсе белән уртаклашты һәм Мостафа Кемаль Ататөрк чакыруы белән Төркиягә килде. Гаяз Исхакый үз энергиясе белән татар халкының үзенчәлеген саклап калу өчен көрәшеп, Бөтендөнья мөселман конгрессында чыгыш ясады, әдәбият һәм иҗтимагый яктан актив эшчәнлек алып барды. Акдес Нигъмәт Курат 1917 елга кадәр Россия тарихын, Алтын Урда, Кырым һәм Төркестан ханлары ярлыкларын тарихын язучылардан бересе булып үз өлешен кертте. Биредә күп галимнәребез, белгечләребез Татарстанда туып, укыр-укытыр өчен Төркиягә күчеп китәләр. Әхмәт Тимер, Габделбарый Баттал, соңрак Төркиядә Габдулла Батал Таймас исемен ала ул, Рәшит Рәхмәти. Күп кенә татар галимнәре татар халкының үз җирлегендә яшәве өчен көрәшеп Татарстан һәм Төркия тормышларын бер-берсенә бәйләделәр. ТАССРның 100 еллык юбилее уңаеннан үз ихлас теләкләрен республикабызга җиткерергә телиләр. Кайда гына төпләнмәсәк, нинди югарылыкларга ирешмәсәк тә, туган авылыбыздан, туган җиребездән олы була алмыйбыз. Яңа үрләр сиңа, яңа казанышлар сиңа, үзебезнең Татарстан! Яраткан Татарстаныма мин телим, туктамыйча алга гына барырга, шулай без бөтен нәрсәне булдырабыз. Республикама аяз күк, үсеш һәм яңа уңышлар теләп каласым килә. Татарстан, минем республикам, мәңге яшәсен һәм яшәрсен! Без, яшьләр, көчебездән килгәннең барысын да эшләрбез. Бергә булыйк, бердәм булыйк! Үз тарихыбызны, гореф-гадәтебезне, туган татар телебезне сакларга һәм алдагы нәселләргә җиткерергә ант итәбез. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Туган телең үги калмаса, җанын салып әйткән әткәң сүзен синең аша балаң аңласа. Мәгълүм дөнья көтү заман өчен файдалырак телләр бары да, тик шунысы хак, фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә, нинди шатлык картлык көнендә оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп, туган телеңдә. Без булдырабыз!